әлегә кадәр һич югы Бауман урамын алсак та, бердән-бер Бауман урамында уздырыла торган татарча ачык, концертлы бәйрәм рәвешендә шундый акция, үзеңнең позицияңны белдерү, шундый граждан позицияңны белдерү акциясы булып кала. Татар теле дәреслекләрдә, татар теле дәресләрендә генә калмасын өчен дип, шундый безнең көндәлек тормышы белән бәйләнсен өчен без һәр вакытта да ниндидер яңалык эзлибез. Республика күләм шушы мәктәпләрдә узучы акция ул ниндидер концерт рәвешендә булырга тиеш түгел, балаларны менә шушындый үзенең гражданлык позициясын белдерергә өйрәтү чарасы булырга тиеш. Чөнки без әле ничә ел тагын эшләячәкбез, бездән соң да килергә тиеш буын кем әйтәчәк. Әйдәгез татар телен кулланыгыз, аны дәлили белергә тиеш һәм аңа игътибар итәргә тиеш инде, игътибар итәргә өйрәнергә. Антипремия турында шулай без ел дәвамында аерым бер идарә белән язышу алып барабыз. Әгәр дә алар үзенең хатасын төзәтми икән, biz инде аларга Тяжелость Татарстан дигән антипремия бирәбез. Һәм андый идарә бар. Кызганычка, алар безнең бер хатыбызга да уңай җавап бирмәде. Һәм без өметләнәбез, бу премияны тапшырылгач, алар азмы-күпме үзгәрерләр. Чөнки моңа кадәр без премия тапшырганнан соң уңай якка үзгәрешләр булды. Мәсәлән, узган ел без сайлау комитет Центр избиркомга биргән идек, сайтлары бары тик урыс телендә генә эшли дип. Һәм алар ике телдә дә алып барырга тырышалар. Реклама һәм мәгълүмат комитеты идарәсе ул беренчелекләрдә тора дип әйтеп була. Менә иң татар ике телне дә исәпкә алмаучылар арасында ул мәдәният идарәсе, ЗАГС идарәсе һәм халыкны социаль яклау идарәсе. Моның тулы списогы һәм беренчелектә һәм соңгы исемлекнең соңгысында кемдер торганы 26 апрель без .татар сайтында күреп булачак. Мин үзем чыгыш ясыйм, минем майда чыгачак альбомнан җырлар яңгырачак, Аскарның шулай майда альбомы чыга. Ул да шулай тәкъдим итәчәк. Тагын Ями Music белән бездә чыга. Яңа составта Ислам Валиев кушылды. Бәлки без ул Фәрхат дуэтының бер өлеше һәм ул Грофбокста хәзер икләбер музыка бирә. Зарина Вильданованың яңа төркеме, икенче чыгышы, өченче чыгышы Чикләү исемле, алар хәзер вакытта шулай альбом язалар. Аңа бер савулда майда чыгачак, шуңа күрә сез майда күп татар музыкасын ишетәчәксез инде. Шулай ук сәхнәдә Джуны төркеме. Джуны төркеме шулай ук Азат Миргайзов белән бергә эшләнгән җырны тәкъдим итәчәк сезгә. Һәм Алтан төркеме ул хәзерге вакытта минемчә менә иң теге каты күп эшләүче рэп төркеменнән берсе. Һәм без бит рәхәтләнеп аларга сәхнәдә урын бирәбез.